эшлекле кеше һәр вакытта шулай була инде ул. Ул кеше генә шанып тормый. Кирәкми. Мин ул эшләрдә укмам. Нәрсәдән куркырлар дүләр. Ибрат кызы булачак. Минемчә бу эшне эшләмичә кодырга ярамый. Ишмасам карт башы белән бүтән кодырып йөрмәс. Әйе, ярар. Булган беткән иде. Тик менә көнөт башы килгән икән. Җирәре буй. Син хор дип әйтәм. Ул эшләмәгез инде. Мин әнигә дә әйтермен. Әни дә бу эшләр риза булмас. Тукта, кызы, тукта. Эшләп барасыңдар, сын булдырасың да сиңа берсә булай ди. Бер кыйны гына юк ди. Әнкәңне билеу белмәү генә бетмәй киленде. Без аны үзебезгә генә чакырып алабыз да, эшне белми дә кала ул. Хаҗиярлар бетмәй кил бире тора кеше түгел ул. Әйе, менә мана дис. Эш кешесе чамыйды ул. Әйе, аңлабыйсы. Миңа бит аны кызык килә. Генә кызык килә. Юмартыңа йөрмәгез әле. Менә хаҗи килгәндә барсын да сөйлем дә бирәм. Менә күрегез дә тұрыгыз. Җиүләрләнмә инде куркак куя. Бигәйбәт, мәслихәтләшмә ярамый. Аларда
Raşit Kemal'lasın Allah buyursa. Hadi gidelim bayağı kadar. Devletimiz dişlerine parazan. Oğay enek arasında baylar karşında İhtibarımız desen de her kimde de mevlum. Hacı efendi ne şulay dürüst sinisiz. Ne şulay dürüst. Dürüst bulmanın koyasın o. Hacı efendine bir çakarımızın gündü gün yürü gülü ola. Gündü gün yürü gülü. Şulay şulay. Himmetli zikindi kesin. Hacı efendinin matla rakkısı himmetli buladırlandır şu. Olayı da kırma, üstüne kırma, halasın. Milla Şenerik'in maktamayı, o dürüstü neydi? Siz onu, haydi. Sizinle para bağlısı başı efendi, bu kolay şayetli para etken bula. Bayanlar siz orası çıkmış, şakarımız ne deyip, başı efendilerin de ortaklık kışı kalmadı deyip. Kalmadı değil mi ne? Şuvayı deyip başı efendi. Himmetli, temizleyici gitmedi, rahmet. Başı efendi, biraz şimdi...